Yığılışımızın sebebi bu yıl Bütün Dünya Tatar Kongresi uyuştuğunda 30 yıl dolar. Bu bizden bütünümüzle birleştirmişi zor uyuşmamız. Hem biz bugün özümüzün konferansiyanın temasını atadığımda роль татарских мурс в становлении российского государства. Bizning ota-bobolarimiz burundan davlat tutgan xalq, Tatar xalqi davlat uyushtiruvchi xalq. Evraziya kengliklarida shunga ko'ra biz bugun valiylar tomonidan, Tatar mirzolari tomonidan ham bizning jamoatchilik tomonidan ishlar turida сөйләшәбез. Moskvadan bizning Yıldar Efendi Mükemmel Tatar Mirzalar Meclisi hem ortaga bizim oraga kulağa getirip çıkardılar. Rüstem Efendi Yamaliyev'den Moskov'dan Yama Işkan Tatar Meclisi tekşisi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bizim bugün yığılışımız, babalarımız, kılgan amellerimiz, ata-babalarımızga dua bulurlar deyişler. Yapalımız. Bugün indi biz buna aytıp kettik. Tüm maksatlarımızı Живот Рыбы проекты, Лати проект, Şecerler Tuzu proyekti bulsa, ikincisi biz bugün Tatar milletinin okuyucusu doktrinasını kabul edirmiz. Hem üçüncüsü bizning hurmatli İslam dünyasında büyüklerin büyüğü Şeyh Murat Remzi Sufi onun 100 yıl ilk Kur'an'ı Tatarca tercüme etken bulgan meşhur Kur'an kitabının orijinalın Tatar yaplarından tavuk alıp kaytırga mümkünlükler verdi Xuday Teala. Biz anında bugün презентовать getiririz. Наверное, не стоит долго говорить о той роли, которую сыграли татарские музы и дворяне в истории нашего государства. Самое главное, что они не щадили ни жизни, они не мыслили своей судьбы, не судеб нашего Отечества. То есть охраняли устои нашей государственности и были на страже интересов страны. В этом, наверное, главный исторический подвиг татарского дворянства, существования нашего российского государства. Я хочу пожелать успеха в работе конференции. Я думаю, что сегодня звучат интересные доклады и выступления. Әлеге Фәни Гамали конференцияны Шахабетдин Мәжәни исемендәге тарих институтында уздыру өчен Радик Кремич сезгә аерым рәхмәтләрне һәм менә оештыручыларга аерым рәхмәтләрне җиткерәсе килә. Әлбәттә, әлеге майданны сайлау менә шушы тарих институты бинасында әлеге Фәни Гамали конференцияны уздыру ул табигый, чөнки безнең Фәни Гамали конференцияның темасы да безнең шушы Россия дәүләтчелеген булдыруда татар мырзаларының шушы катламның роле турында, ул иң беренче чиратта тарихи яссылыкта. Biz әлеге катламны барлап, булдырып, тарихи дөреслекне барлауга эш юнәлеше буларак юнәлтәбез. Bizim Bulgarya Dünya Tatar Kongresi'nin medali bizden ömür boyu Sankt Peterburg'da yaşar Tatar milletine hizmetkar oluş şahsıdır. Tatar Mirzalarının meclisi bizden Selim Talkinç Hasanov bu İtibar etkensinizler. Kayıtları bir küp kitaplar Sankt Peterburg'dan ciberilgen. Şul sebeple ol bir türküm tarihçilerin, alimlerin hizmetleri hem de elbette bu işte sen siz büyük zor aktiflik başkarız. Ayrım sizge rahmetlerini jitkirəbiz. Hem bütün Dünya Tatar Kongresi Xalqara Birliğinin Tatar xalqalığındagı kazanışları için medali bilen sen sizge tapşırığa rüxsat edilir.
Сегодня очень нужное мероприятие. Оно нужно прежде всего для молодежи. В этом направлении, вот, например, мы, общественная организация, мы недостаточно работаем, потому что вот это вот дворянские роды, дворянские собрания, дворянские продолжители вот этих родов, да, это больше материал надо изучать, потому что мы порой не знаем своей истории, не знаем этих фамилий, не знаем, что люди сделали в прошлом. Вот мы иногда, вот, к сожалению, многими известными людьми названы улицы городов, а мы, идя по этой улице, мы не знаем суть, значит, этой фамилии. Поэтому, значит, в этом направлении, я считаю, среди молодежи надо вести больше работу, больше изучать, разъяснительная работа должна быть. Мы должны на конкретных примерах молодежи объяснять, вот, что они сделали для конкретно становления России, становления нашего государства в прошлом, и, значит, какие они достижения были у них. Поэтому, значит, сегодняшняя тема главная – это роль дворянского, значит, сословия, татарского сословия прежде всего, в становлении, в истории, значит, России. Мой доклад посвящен проблеме становления татарской нации и древнейших основ происхождения татарского народа. Когда мы говорим о том, что огромную роль в становлении татарской нации и российского государства сыграло татарское дворянство, султаны и мурзы, выходцы из Золотой Орды, мы должны помнить, что у этого сословия были истоки, и то, что их объединяло, вот это вот самое наименование, термин, этноним татар, этот этноним не был в течение многих веков единообразным, не было понимания его единообразно. Оно с течением времени менялось и трансформировалось. Для того, чтобы понять и осознать вот эту самую историческую судьбу, о которой мы говорили, нужно проследить вглубь веков и понять, как происходило нациостроительство и на каких основаниях вот это самое становление нации, из какого фундамента оно происходило. Достаточно сказать, что те представления, которые были во многом заложены в нас еще советской этнологической школы, где развитие представлялось как племя, народность, нация, они, конечно, в современной науке отвергнуты и сейчас является уже таким историографическим анахронизмом. Но остается главное, ведь этническое развитие, оно продолжается, и оно с течением веков происходило. И что являлось главным? Что было таким фактором, который способствовал этой трансформации? Главный фактор, который в донациональную эпоху был основой вот этих самых процессов трансформации, являлось не язык, не культура, а социальные факторы. То есть изменение социальных условий, внутреннее развитие какой-то общности являлся основой для следующих трансформаций. Бүгінгі шара бик тә әһәмиятле, чөнки беләсез нәрсә, менә һәр эшне әйтик нинди генә вакыйга булмасын, һәр эшне эшләгәндә, башында торганда әйтик, без татар сәүдәгәрләре һәм татар меценатларына таяна алабыз.
Әгәр дә без аларга таянсак, безнең нигезебез барлыкны аңлата. Һәм безнең киләчәгебез дә барлыкны аңлата. Шуңа күрә бу конференциянең мин бик тә тирән мәгънәле, әһәмиятле киләчәге бар дип уйлыйм. Менә әйтик, мин үзем Казан кооператив институтының татар мәдәният үзәгендә эшлим. 2019 елда татар мәдәният үзәген ачканда мин иң беренче татар сәүдәгәрләре, татар меценатларына таяндым. Ягъни аларның эшчәнлеге аша без татар халкын күрсәтә алабыз. Татар халкының эшчәнлеген күрсәтә алабыз. Татарда бит әйтелмәгән, ягъни бездә, безнең халыкта генетик код бар бездә. Менә без шул генетик код аша без киләчәгебезне дә барлый алабыз. Ягъни менә biz аның аша үз халкыбызны киләчәккә этәрә алабыз дип әйтим. Үзебезнең тамырыбызның ныклыгын күрсәтә алабыз. Әйтик, безнең 7000гә якын студент бездә белем ала икән. Анда күбесенчә татарлар да бар бит инде. Шуңа күрә менә без яшьләргә үзебезнең татарларның дәүләтчелеге булганлыгын да аңлата алабыз. Татар халкының аягыннан нык басып торганлыгын да күрсәтә алабыз. Шулай ук татар сәүдәгәрләре, меценатларны эшчәнлеген дә күрсәтә алабыз. Менә шуңа күрә безнең бүгенге көндә сәүдәгәрләр музее оешты. Сәүдәгәрләр агачы бар. Безнең татар мәдәният үзәгендә ел сайын без үткәрәбез татар сәүдәгәрләре һәм меценатлары дигән зур конференция. Шуның нигезендә без бәйгеләр үткәрәбез. Безнең кавым дигән татар мәдәнияте үзәкләре фестивале үткәрәбез. Аның беренче номинациясе татар сәүдәгәрләре, татар меценатлары эшчәнлеге белән бәйле. Шуңа күрә, әгәр дә татар сәүдәгәрләре, татар меценатлары турында сүз бара икән, без аларга таяна алабыз. Үзебезнең әйтик, ата-бабаларыбызның эшчәнлегенә таяна алабыз. Үзебезнең нигезебез барлыкны күрсәтә алабыз. Яшьләргә үзебезнең дәүләтебез булганлыгын күрсәтә алабыз. Чөнки без каяндыр килмәгән бит. Безнең дәүләтебез булган, без аягыбыздан нык басып тора торган татар халкы. Һәм аның киләчәге дә бар.